Ағымдағы елда тәуге тапқыр ана болу бәхтіне ирешкен хатын-қызлар федераль закон негізінде бұл ярдәмне алсын үшін бірнеше талап бар. Наличие гражданства Российской Федерации. Мұның үшін Россия Федерациясы гражданины болу Россия Федерациясы территориясында яшәу керек. Мұнда тыш гаиләнең уртача табышы 13,713 сумнан артмаска тиеш. Уртача табышны санап чыгарганда хезмәт хакылары, стипендиялар һәм студентларга башка төр түләүләр, пособиялар, субсидиялар, компенсациялар, пенсиялар, эшсезлек буенча пособиялар, матди ярдәм чаралары исәпкә алына. 2018 елда ай сайын түләү күләме 8490 сум. Бу Татарстан Республикасында узган елның 2нче ярты еллыгына балалар өчен каралган яшәү минимумы. При обращении за назначением ежемесячной выплаты ай сайын түләнә торган акчалар артыннан мөрәҗәгать иткәндә балага 6 ай тулганчы булса, бу түләүләр бала туган көннән бирелә. Шуннан соңга калсаң мөрәҗәгать иткән көннән башлап исәпләнә. Моның өчен социаль яклау органнарына түбәндәге документларны җыю кирәк. Бала туу турында таныклык, 12 айга исәпләнгән гаилә табышы турында белешмә, банкта ачылган исәп-хисап счеты реквизитлары һәм мөрәҗәгать итүченең паспорты. Ана кеше әлеге түләүләрне баласына яшь ярым булганчы алачак. Нурлатлылар бу яңалыкны уңай кабул итә. Отношусь положительно. Это реальная помощь молодым семьям, которые решили обзавестись детьми на первом этапе своей жизни. Я думаю, что это хорошо. У молодежи появится больше, как сказать, для отношений, для более семьи, чтобы рождаемости было больше. Если будет нормально для первых, как говорится, для людей, которые молодые, вот первый раз ребенка, хоть какой-то будет подъем. Матди тәэмин ителешкә мохтаҗ яшь гаиләләргә өстәмә булышу чарасын гамәлгә ашыруны 28 ноябрьдә Милли стратегияның координацион советы утырышында Россия Федерациясы президенты Владимир Путин тәкъдим итте. Демографик сәясәт ил башлыгының стратегик инициативасы булып кала бирә.